Яңалыклар вакыты үз ишен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Да, начало хорошее, вот это надо продолжать. Үзара салым җыю программасының уңай нәтиҗәләре. Если не оплатить налоги вовремя, то вы становитесь должником. Салым түләү вакыты килеп җитте. Кем һәм кайда түли ала? Бу һәм эшлеклеләр дөньясыннан башка файдалы хәбәрләр. Райдерлар, кемнәр алар һәм әлмәт белән ничек бәйле? Үзара салым җыю программасы гражданнар файдасына эшли. Бөгелмә районының Спас авылы җирлеге халкы әнә шулай дип раслый. Узган ел алар ризалык белдереп әлеге программага кушылган. Нәтиҗәдә Спас инше территориясын төзекләндерделәр. Ефановка авылында балалар мәйданчыгы урнаштыралар. Төгәлрәк безнең коллегалар сөйләр. Шишмә буена экскурсияга дип, Спас авыл халкы шул исемдәге шишмә янына хәзер еш төшә. Биредә шушы көннәрдә декоратив су тегермәне, мичкәле арбаны урнаштырганнар. Барысы да үз салым программасы буенча җыелган акчага сатып алынган. Шул рәвешле инеш территориясе чын-чынлап ял итү урынына әйләнгән. Здесь, в селе Спасском, на благоустройство родника вышло около 600. Спас авылында шишмәне төзекләндерүгә 600 мең сум акча тоттык. Аңа фасадны ремонтладык, берничә кече архитектура формасы урнаштырдык. Алга таба да җирле салымга акча җыярга һәм авыл территориясен акрынлап төзекләндерергә уйлыйбыз. Бу программа чыннан да авыл халкының тормышын яхшырта. Населенные пункты, потому что программа действительно помогает сделать краше жизнь на селе. Нәтиҗә бар, шуңа күрә авыл кешеләренең программага ышанычы да арта. Узган ел әлеге программада авылның барлык халкы да актив катнашкан. Шуңа да быелгы чираттагы җыелышны көтеп тора алар. Үз акчаларын кая салачакларын бердәм хәл итәчәкләр. Территорияны төзекләндерү белән шөгыльләнүне дәвам итәчәкбез диләр. Да, начало хорошее, вот это надо продолжать. Хәзер шишмә янына килү бик күңелле. Бу искечә итеп ясалган тегермәнегеннән дә ни тора. Безгә бик ошый. Бу эшне дәвам итәчәкбез. Бәлки киләчәктә балалар мәйданчыгында урнаштырып булыр. Сейчас, может, еще сделаем на будущее. Спас авылында яшәүчеләр балалар мәйданчыгы турында хыяллана гына әле. Ә менә Ефановка авылында яшәүчеләр аны инде урнаштырып та куйганнар. Бергәләп акча җыйганнар, бердәм булып аларны кая тотарга икәнен хәл иткәннәр. Һәм менә хәзер үзләре балалар мәйданчыгы территориясын матурлыйлар. Юл янын ябып куярга кирәк. Койма тотарбыз инде мәйданчык янында. Бирегә авыл халкы гаиләләре белән килсеннәр иде. Балаларыбызга шатлык китерә торган җир. Спорт белән бергә шөгыльләнүләрен теләп калабыз. Я чувствовалась. Узган ел халык җыенында 34 мең сум акча җыйганнар. Халыкның һәр сумына дәүләт республика бюджетыннан тагын 4 сум өстәгән. Нәтиҗәдә җыелган акчалар суммасы 167 мең сумга җиткән. Шуның аркасында балалар спорт мәйданчыгында 6 объект урнаштырганнар. Бу карусель, таган һәм төрле яшьтәгеләр өчен спорт инвентаре. И хочется отметить и поблагодарить депутатскую группу. Депутат төркеме авыл җирлеге администрациясенә рәхмәт әйтәсе килә. Алар тырышлыгы белән безнең җирлек үзгәрә башлады. Бу зур плюс. Аларга зур рәхмәт. Что им очень большое спасибо. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Россиядә инде берничә амнистия эшли. Алар йортларны һәм җир кишәрлекләрен шактый чыгымнар һәм документлар җыюдан башка рәсмиләштерергә мөмкинлек бирә. Мондый объектларга хокукларны теркәүне гадиләштерелгән тәртибен амнистия дип атыйлар. Һәм менә тагын бер яңа гараж амнистиясе барлыкка килде. Ул кемгә туры килә һәм ни өчен кирәк икәне, бу һәм эшлеклеләр дөньясыннан башка файдалы хәбәрләр алдагы минутларда. 2021 елның 1 сентябреннән гараж амнистиясе турындагы закон үз көченә керде. Ул күчемсез милекне бердәм дәүләт реестрында гаражга милек хукукын теркәргә мөмкинлек бирә. Хәзерге вакытта гражданнар үз гаражларын рәсмиләштерүдә кыенлыклар кичерә һәм еш кына судларга мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Гараж амнистиясе турындагы закон проекты әлеге мәсьәләне комплекслы хәл итүне тәкъдим итә. Ул гражданнарның барлык категорияләренә яңа механизмнан файдаланырга һәм үз гараж объектларына хукукны теркәргә мөмкинлек бирәчәк. Хәзерге вакытта гражданнар үз гаражларын рәсмиләштерүдә кыенлыклар кичерә һәм еш кына судларга мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Гараж амнистиясе турындагы закон проекты әлеге мәсьәләне комплекслы хәл итүне тәкъдим итә. Ул гражданнарның барлык категорияләренә яңа механизмнан файдаланырга һәм үз гараж объектларына хукукны теркәргә мөмкинлек бирәчәк.
Гаражная амнистия предусматривает возможность... Гараж амнистиясы гаражны рәсмиләштерү генә түгел, җир кишәрлеген бушлай бирү мөмкинлеген дә күздә тота. Гараж амнистиясеннән файдалану өчен 3 шарт үтәлү зарур. Гараж капиталь, ягъни җир белән нык бәйләнгән булырга тиеш. Объект Россия Федерациясе шәһәр төзелеше кодексы гамәлгә кергәнче 2004 елның 29 декабренә кадәр төзелгән булуы шарт. Гараж суд карары яисә җирле үзидарә органы карары буенча үз белдеге белән төзелгән корылма булып танылырга тиеш түгел. При соблюдении всех этих 3 условий Әлеге 3 шартны үтәгәндә гражданин үз гаражын рәсмиләштерү буенча документлар җыя башлый ала. Моның өчен дәүләт хакимияте яисә җирле үзидарә органы карары, яки гараж төзелгән предприятие яки оешма карары, яисә гараж кооперативының гомуми җыелышы карары булырга тиеш. Шулай ук гараж кооперативында пай кертеме турында документ таярый, яки инвентаризация өчен ясалган иске техник паспорт, сезнең гаражны электр яки башка инженер шелтәрләргә тоташтыру турында документ, мирас хокукы турында таныклык, яки гаражны сатып алуыгыз турында башка документ. Шуларның берсе булган очракта тиешле гариза белән җирле үзидарә органнарына яки күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итегез. Закон вакыты шикләнгән. Ул 2026 елның 1 сентябренә кадәр гамәлдә. 28 октябрьдә 10-нан 11 сәгатькә кадәр Татарстан Росреестры кадастр палатасы белән берлектә гараж амнистиясе буенча чираттагы кайнар линия уздырачак. Әлбәттә, гражданнардан шалтыратулар 88553 430222 телефоны буенча кабул ителә. Республиканың башка шәһәр һәм районнарында кайнар линия телефоннары белән Росреестрның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең rosreestr.tatarstan.ru рәсми сайтында гражданнар мөрәҗәгатьләре кайнар линия бүлегендә танышырга мөмкин. Фатир бүлмә, йорт, җир участоклары һәм транспорт чаралары хуҗаларына милеккә җир һәм транспорт салымнарын түләү вакыты җитте. Физик затларга бу салымнарны милек турындагы мәгълүматлар нигезендә салым инспекциясе исәпли. Түләү суммалары федераль салым хезмәте җибәрә торган салым хәбәрнамәләрендә күрсәтелгән. Салым кодексында теләсә кайсы төбәктәге мөлкәткә салымда акчаны янга калдыра ала торган ташламалы гражданнар исемлеге бар. Право на налоговую льготу имеют следующие категории налогоплательщиков. Салым ташламаларына түбәндәге категория салым түләүчеләрнең хокукы бар. Алар СССР һәм Россия Федерация геройлары, Дон ордены кавалерлары, Бөек Ватан сугышында, гражданнар сугышында катнашучылар, әфганчылар, элекке хәрбиләр, хәрби хезмәткәрләрнең гаилә әгъзалары, туендыручысын югалтканнар, беренче һәм икенче төркем инвалидлар, балачак инвалидлары, пенсионерлар, чернобыльчеләр һәм башка категорияләр. Салым ташламаларының тулы исемлеге Россия Федераль салым хезмәте сайтында милек салымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында белешмә дигән бүлектә күрсәтелгән. Полный перечень налоговых льгот по имущественным налогам можно посмотреть на сайте Федеральной налоговой службы в разделе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Салым ташламасы булган салымнарның гомуми суммасы 100 сумнан ким булган очракта салым түләүче Россия Федераль салым хезмәтенең салым түләүченең шәхси кабинеты интернет-сервисын кулланучы булса һәм шул ук вакытта салым органына салым документларын кәгазьдә алу кирәклеге турында белешмә җибәрмәсә, салым белдерүләре җибәрелми. Башка очракларда 1 ноябрьгә кадәр хәбәр килмәгән очракта салым түләүчегә салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Заплатить начисленные налоги удобнее всего такими способами. На портале госуслуг. Исәпләнгән салымнарны түләүнең алдагы уңайлы ысуллары бар. Дәүләт хезмәтләре порталы аша салым түләүченең шәхси кабинетында, салым түләү сервисы аша федераль салым хезмәте сайтында, шәхсән банк бүлегендә хәбәрнамәдән алынган реквизитлар буенча салымны үзегез өчендә, өченче затлар өчендә түләргә мөмкин. Так и за третьих лиц. Салым базасы салым салу объектына карап аерыла. Если не оплатить налоги вовремя, то вы становитесь должником, и вам ежедневно будут начислены пени в размере. Әгәр дә салымнарны вакытында түләмәсәгез, сез бурычлы кешегә әвереләсез. Пени исәпләнә башлаячак. Бу очракта салым органы срогы чыккан салымны түләү турында таләп җибәрәчәк. Түләмәгән очракта салым органы судка мөрәҗәгать итәчәк. Мәҗбүри түләттерү һәм Россия Федерациясеннән читкә чыкканда каршылыкларны булдырмас өчен билгеләнгән срокта түләү башкарырга кирәк. Необходимо производить уплату в установленный срок. Әгәр дә салым түләүче уведомлениедә хата тапса, салым органнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Татарстан Республикасы буенча Россия пенсия фонды бүлегенең Әлмәт районындагы клиентлар хезмәте хәбәр иткәнчә, 14 ел элек кебек үк ана капиталы акчаларын файдалануның иң популяр юнәлеше торак шартларын яхшырту.
Демография илкүләм проекты кысаларында дәүләт программасы эшли башлаганнан бирле Әлмәтнең 84,5% торак шартларын яхшырту өчен акча кулланган. Бу 17221 гаилә. 1,5% 307 гаилә икенче балага айлык түләү рәсмиләштергән. Ана капиталын алучыларның 6,9% 1401 гаилә балаларның белем алуына акча юнәлдергән. 3 кеше җыелган пенсиягә акча күчергән. 2007 елдан бирле Әлмәттә барлыгы 20373 ана капиталы сертификаты бирелгән. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Узган елның 1 январыннан ана капиталына хокук беренче бала туган гаиләләрдә дә туды. Бу гаиләләргә түләү быел 483,881 сум тәшкил итә. 2020 елдан икенче бала туган гаиләләр өчен ана капиталы өстәмә рәвештә 150,550 сумга артты. Һәм быел 639,431 сум тәшкил итә. Гаиләләр сертификатны рәсмиләштерүгә көч куймасын өчен узган елның апреленнән башлап Россия пенсия фондының Татарстан Республикасы буенча бүлеге сертификатларны актив бирүгә кереште. Ягъни хәзер сертификат алучыга үзенә килү мәҗбүри түгел. Әлеге хезмәт күрсәтелгәннән бирле актив режимда 2908 сертификат бирелгән. Бала туганнан соң ана капиталы автомат рәвештә рәсмиләштерелә һәм гаилә сертификат артына мөрәҗәгать итмичә акча белән эш итә ала. Ана капиталы белән эш итү турындагы гаризаны пенсия фонды сайтында шәхси кабинет аша күп функцияле үзәктә, шулай ук турыдан-туры банкта яки яше урынына карамастан пенсия фондының теләсә кайсы территориаль органында бирергә мөмкин. Шулай ук исегезгә төшерәбез. Ана капиталы белән барлык исәп-хисаплар да акчасыз гына гамәлгә ашырыла. Сертификатны кулга алу закон белән тыелган. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Алтын кызның матурлыгына сокланып дөньяга чыктык бүген. Азнакайда чистарту өмәсе узды. Микс сырады чаллыга барып бейник салдык. Райдерлар, кемнәр алар һәм Әлмәт белән ничек бәйле? Әлмәттәге сумо федерациясенең уңышлары реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Соңгы араларда Азнакай районында көзгө җыештыру, чистарту өмәләре һәр көн сайын уздырылып тора. Мондый чарада оешма, предприятие хезмәткәрләре гомумән төбәкнең чисталыгында битараф булмаган һәркем катнашып килә. Тулырак Эльмира Шәрифуллина сөйли. Алтын кызның матурлыгына сокланып дөньяга чыктык бүген. Кәефләр күтәренке, саф һава, кояш нурларының җылысын эләктереп калырга ашыгабыз һәм әлбәттә тырышып эшлибез. Әлеге өмәләр моңа кадәр Кара елгада, паркларда, татар зияратында һәм авылларда булып узган иде инде. Бу матур акцияга телерадиокомпания һәм Маяк газетасы редакциясе хезмәткәрләре дә бик теләп кушылдылар. Бина каршында, ишек алдында, урамда һәм җәяүлеләр юлында яфракларны җыештырдылар. Көзге өмә коллективның матур аралашуы һәм күмәк хезмәте белән үрелеп, күңелле һәм файдалы чара буларак үтте. Без инде үзебезнең һәр көннән көн төзекләнә, матурлана, көязләнә барган шәһәребезне бик яратабыз. Шуңа инде язын көзен гел менә редакция коллективы, телевидение коллективы гел шулай өмәләргә чыгабыз. Үзебезнең Азнакайларга кәс килгән сүз дә бар. Урамнан барганда нишләптер менә гадәтләнгән без инде үзебезнең шүпләрне ташларга. Тәмәке төпчеге булсын ул, конфет кагазлары булсын ул, или кулда нәрсә бар, нәрсә безнең кулыбызда артык булып тоела, без инде аны ташларга гадәтләнгән. Менә бу бер дә матур күренеш түгел инде. Шуңа күрә барыбыз да инде шушылай намуслы булсак иде, үзебезнең шәһәрне яратып, аны төзек тотарга тырышсак иде барыбыз да. Көз фасылы әле дәвам итә, мондый өмәләр алга таба тагын да узачак. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Скейтборд, BMX велосипедында яки роликлы тактада сикереп трюклар ясау бу яшьләр арасында популяр экстремаль спорт төрләре. Скейтбордта йөрү 2016 елның җәйге Олимпия уеннарына да кертелгән хәтта. Токиода узган Олимпия уеннарында Россиядән катнашучы булмаган. Киләсе уеннар 2024 елда Парижда узачак. Анысында әлмәтлеләр дә катнашырга җыена. Максатчан егетләр белән Алса Әмирова танышып кайтты. Үзенең теләге булды, BMX сырады чаллыга барып BMX салдык. Шуның була 5 ел кататься итә, Краснодарга бара, Казанга бара, икенче портларга йөри, тоже кататься итәргә җәй сайын. Илнур Габдрахимов трюклар ясатырган велосипедта үзен ышанычлы тота. Элек бокс белән шөгыльләнүче Илнур теләсә кайсы велосипедта йөрүнең дә мускулларын ныгытуын яхшы белә. Әлбәттә, улының бу шөгылен әнисе Флүзә дә хуплый. 4 бала әнисе буларак теләсә инде шөгыльнең бар тик файдага булуын аңлый ул. Мин курыкмыйм, потому что үзенең теләге бар,
үзенең теләге булгач, только заниматься. Бу спорт белән шөгыльләнүчеләр калабызда байтак. Күбесенчә аның белән яшүсмерләр кызыксына, ләкин араларында бик нәни чактан ук тимер атны иярләүчеләр бар икән. Самир Латыпов BMX велосипедына 3 яшендә утыра. Хәзер аңа 7 яшь. Алтын алмалар турындагы әкият проекты оештырган иң яхшы трюк ясаучы райдерлар арасында конкурста нәкъ менә Самир лауреат дип табылганда. Трюклар ясый торган велосипедта, скейт тактасында, роликта йөрүче, сикерүче, гомумән экстремаль рәвештә хәрәкәт итүчеләр үзләрен райдерлар дип йөртә. Райдерлар өчен исәпләнгән махсус скейт парк төзелеше шәһәребездә Татнефть җәмгыяте ярдәме белән башланып китте. Скейт паркның идеясы 2019 елда ук туган. Мы в свое время открыли площадку перед Татнефтью. Без үз вакытында Татнефть бинасы каршында төзелгән Каракүз скверы хәзер шәһәр халкы һәм кунакларның яраткан ял итү урыны әйләнде. Наил Өлфәт улы белән без эш вакытында тәрәзәдән яшьләрнең әлеге мәйданчыкта шөгыльләнгәнен күрә идек. Энтузиазм белән матур итеп трюклар ясыйсыз. Шул вакытта Наил Өлфәт улы яшьләрне күтәрергә, ярдәм итәргә кирәк. Аерым мәйдан кирәк дип әйтте. Видели ваше стремление развиваться. Нальфач говорит, нет, так не пойдет. Да, ребят, надо поддержать, им нужна профессиональная площадка. Ул Әлмәт җылылык челтәрләре предприятиесе территориясендә булачак. Бу ялларда шушы паркның презентациясе булды. Монолит бетоннан заманча скейт паркны Эфкерамс оешмасы төзи. Проектның башкаручы Санкт-Петербург шәһәрендәге стрит-артны тикшерү институты. Благодаря компании «Татнефть» сейчас происходит очень много всего интересного. Татнефть компаниясе ярдәме белән бик күп кызыклы эшләр башкарыла. Индустриаль сквер проекты ул Россиядә беренче тапкыр җәмгыять тирәлеге фәлсәфәсен һәм функциясын бергә үстерүче проект. Бер яктан скейт парк, икенче яктан индустриаль сквер булачак. В общественном пространстве. То есть, с одной стороны, это скейт-парк, с другой стороны, это достаточно глубокое переосмысление индустриальных пространств. Бу территорияда шулай ук табигый үсемлекләр зонасы, велоюллар, нефть барлыкка килү теориясе турындагы мурал, лазер инсталляциясе, кояшлы факел исемле күзәтү мәйданчыгы урнашкан. Әлеге локация шәһәр халкы яшьләр өчен яңа ял итү урыны булачак. Индустриаль парк ачылышы 2022 елның июнендә көтелә. Алсу Амирова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сумо Федерациясы Әлмәттә 2009 елдан бирле эшли. Спортчылар Дасаф автомәктәбе базасында шөгыльләнә. 2 ел эчендә көньяк көнчыгышның тренерлар һәм судьялар командасы формалаштырылган. Бүген биредә яшь буенча бүленгән 3 төркем шөгыльләнә. Спортчылар милли көрәш, ирекле яки грек-рим көрәше белән шөгыльләнүчеләр сумога килә һәм беренче була дигән фикердә. Моның сыры нидә? Сорауга җавапны Казаннан җиңү белән кайткан сумаистлар белә. Алар белән Лина Хәсәншина күрешеп кайтты. 24 октябрьдә Казанда сумо буенча Татарстан Республикасы кубогы уза. Әлмәттән 27 спортчы яклый. Алар шәхси зачетта 14 медаль һәм команда зачетында 2 икенче урын алып кайта. Катнашучылар яхшы нәтиҗә күрсәттеләр. Иң мөһиме, алар үз мәктәпләрендә алган күнекмәләрне куллана алды, ди Татарстан Республикасы Сумо Федерациясе вице-президенты, өлкәннәр арасында сумо буенча Әлмәт җыелма командасының өлкән тренеры Сәйдгали Ныгайбәков. Этот вид спорта очень тесно связан. Бу спорт түрі милли көрәш белән тыгыз бәйле дә, охшаган да. Шуңа күрә безгә якын ошый. Чыннан да, Алмазның сумога килгәненә 1 елда юк, ә Казаннан 2нче урын белән кайтты. 1 ел эчендә генә мондый нәтиҗәләргә ирешеп булмый әлбәттә. Алмаз бәләкәйдән көрәш белән шөгыльләнгән. Мин көрәш белән шөгыльләнәм. Миңа бик ошады сумо. Мин көрәш белән заниматься 6 яшьтән. Сумо ул бик яхшы моториканы развивает. Һәм көч бирә кешегә. Шуңа күрә мин сумо белән заниматься башладым. Рамир Идрисовка шулай ук 17 яшь. Ул үзенең категориясендә 10 кеше арасында беренчелекне яулый. Тренировкаларга бик күп вакыт бирергә тырыша. Уңыш алтыны зур тырышлык икәнне аңлый. Җиңү өчен бардым ди. Сумо белән 5 елны шөгыльләнәм һәм бик ошый. Якшәмбе көнне Татарстан Республикасы кубогы ярышларында чыгыш ясаган егетләр һәм кызлар шөгыльләнү, күнегүләр ясау һәм чемпион булу мөмкинлеге биргән тренерларга рәхмәтләрен яшерми. Әлмәт спортчылары Татарстан Республикасы җыелма командасы составына керде һәм 11 ноябрьдә Дзержинскида узачак Иделбуй федераль округы ярышларында катнашачаклар. Алга таба Россия җыелма командасына сайлап алыналар. Россия чемпионатында Европа беренчелегенә сайлап алыначаклар. Европа беренчелеген узган спортчылар дөнья чемпионатында катнашачаклар. Лина Хәсәншина, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.